Hazır indi dekabr ayı neticelerine tutup tutunca birinci fikir teskili ağır başlıkları bilen indi. Biz yine bu kriteriyalar boyunca da özünün fikirlerimiz var. Şuna göre emin olmuş indi selametlenip çıkış. Bir gelip bir şey olanda koraktırıp bu kriteriyalarını yoma yılga yanvar ayı neticelerinde aytıp fikirleşip bitiririz. Demin haminde engin akılışının selametlenip çıkılan dilimiz. Bu birinci topkur tarihte indi birinci topkur engin akılıştan başka öttü. O indi özünün aytığı boyunca planlaştırılgan işini жыйылышның үткәрүгә тәкъдим ителде һәм январ айында алаберсә инде бергә менә шушы 23нче форманы үткәребез дигән теләктә, өметтә калам. Без инде күгәрченне бирәбез декабр ае нәтиҗәсе буенча һәм декабр ае нәтиҗәләре буенча безнең беренче урында Сәфәр, икенче урында Шуракай, өченче Усы һәм дүртенче Әтәҗилекләре тора. Соңгы урында инде безнең Актаныш, Аеш, Топсуксу җирлекләре. Сәфәр җирлегендә инде безнең беренче урында тора Балату буенча, дүртенче урында тора һәм үлем булмаган, янгыннар булмаган булып тора. Төп инде беренче урын критерийлары буенча. Январ декабр нәтиҗәләренә килгәндә безнең инде ел дәвамында беренче тапкыр Күгәрчен җирлеге, икенче урында Шуракай, өченче урында Иске Бойсар җирлеге. Соңгы урыннарда безнең Аеш, Кушы, Бугады җирлекләре булып тора. Һәм инде декабр ае нәтиҗәләре буенча Күгәрченне тапшырабыз Иске Сәфәр авыл җирлегенә.